Габдулла Тукай, кечкенә музыкант. Уйга баткан утырмакта шагыйрь язып, Язадыр ул бар дөньяны онта язып. Каләм белән кайчак чәчен актаргалый, Чыгаргандай төрле уйлар баштан казып. Яза шагыйрь, каләмене кулдан куймый. Бер юл язып ташлый, тагын берне уйлый. Шулай тыныч утырганда безнең шагыйрь өй турында кемдер исә быргы уйный. Тынычлыкны боза аның әче тавышы. Килә аннан, бер тыңласаң, мәче тавышы. Бер тыңласаң, чинау. Бер тыңласаң, майламаган арба тәгәрмәче тавышы. Китә кәйфе. Шагыйрь тәмам хәйран кала. Кайдан чыкты бер дә уйланмаган бәла? Кычкыра ул ачу белән тәрәзәдән. Тиз кит, малай, өй турымда, тавышланма! Йөгереп качып китте тиз үк, шаян малай. Беразга туктаган булды, Юра малай. Шагыйрь тагын ихлас белән эшен эшли, тавышлардан котылдым дип, әйе, Ходай. Җыеп торган чакта гына шагыйрь хәлен Ходай орган, быргы уйный башлый тагын. Нишләргә дә белми шагыйрь, ачуыннан идәнгә ыргытып ташлый язганнарын. Уйный быргы, һичбер вакыт туктап тормый. Мескен шагыйрьнең күкрәген, җанын тырмый. Шагыйрь инде нишләргә дә гаҗиз калгач, булмас ахры, диде. Һәрбер хәйлә кырмый. Кычкырды ул. Килче монда, чибәр бала! Йөгереп кил дә. Менә, минем кулга кара. Бирәмен мин быргың өчен 15 тиен. Акыллы син. Шул быргыңны сатчы миңа.